Гармунчы дус каналы бүген Стәрлетамакта. Харисов Гаяз абыйны гармунчы. Аларга килде. Тамак. Гаяз абыйдан табабыз. Харисов Гаяз абый. Менә Бурлы авылында туган. Туган точно. Гармунда уйный диделәр, хәзер аларга барабыз. Аңа звонить иткән инде. Көтеп тора. Алдан звонить итәргә туры килде. Шәһәр зур. Булмай. Без Харисов Гаяз абыйларда кунакта, Стәрлетамакта, Урлы авылында туган. Стәрлетамакта яши. Харисов Гаяз абый. Стәрлетамак, монда пешеходный. Хәлләр ничек? Бу Гармунчы дус каналы. Мине карайсыңмы? Караштырып торам. Ну, юк, мин алай гармунда алай шәп уйнамыйм бит, син нәрсә? Юк. Әле уйнамайсың дигән сүз юк бит әле. Чак кына нитергә мин сине тренироваться иткәнеңне сразу юктан башламаяк. Мин Ә чак кына уйнап күрсәтерсең дип уйлыйм, ярамы? Мин яра, рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт. Мин алай шәп гармонист түгел бит. Алай дип әйтмиләр. Менә без Гаяз абыйларда, Харисов Стәрлетамак гармунда уйный дигән. Икәүләп бергә кердек. Гаяз абый кайтып киләдер мәчеттән. Менә Сак менә Гаяз абый кереп утырган. Гаяз абый тагы бер күрешәйек өйдә, исәнме? Сез. Ассаламу алейкум. Хәерле көннәр, хәерле рәхим итегез. Гаяз абый, мин нигә без нигә килдек беләсеңме? Аю дус белән менә эзләп ераклардан. Йомышны әйтәйемме ни? Әйдә, алдан. Менә мин ишеткән идем, сезне гармунда уйныйсыз дип әзерәк, ни юк дип әйтмә, только менә шуны әз генә уйнап күрсәтсәгез дип уйлаган идем. Буламы шул? Тартып карарбыз. Мин ул хәтле шәп уйнамыйм инде. Яра, анда шәплек кирәкми. Давай әле шулай очрашкан хөрмәттә берәй белгән көеңне уйнап җибәр. Бу безнең элекке гармун кебек менә как раз шулай кнопкалары. Белорус бит инде бу. Бу Белорус яшь вакытта уйный торган, хәзер инде алгайга уже бик уйнаган да юк. Онытып бетеп тә бара инде көйләре. Ага. Бармаклар да ката, үзең әйтмешли. Яле берәй, берәй көй уйна әле. Гармунчы дус каналына. Газа менә уйнап киттең бит инде. Ки, мин сиңәрдән бер сорау сорыйм әле. Ничек гармунда ничек өйрәнеп киткәнеңне исләйсеңме син үзеңне? Хәтердә. Шул бишенче классларда укыганда минем классташ Рәүс бар иде, Булатов Рәүс. Ул тальянкада уйный торган иде. Шуңа барып бергә дәрес әзерләгәндә бу тальянкада уйнады да, Парес мәйтәм, Рәүс миңа да өйрәт әле. Шуннан соң ул миңа телләрендә ничек басырга, нитеп номерлар куеп, шулай итеп өйрәтеп, шуны әти мәрхүм дә инде бер генә уйнасаң да ди, гармун алып бирәм дигән иде. Шуннан соң аның гармунын алып кайтып, көй уйнатып күрсәткән идем. Әти миңа тальянка алып кайтып бирде. Вот шуннан бирле инде җайлап кына тальянка уйнап, шуннан соң хромка алып кына өйләнешкәч, шулай итеп җайлап кына Уйнай йөрисең. Уйнап ятабыз. А, әйдә әле берәй көеңне уйнап җибәр. Менә белдек ничек өйрәнеп киткәнен. Сәбәпче Булатов Рәвис абый булды инде, классташың. Әй, ул аның белән өйрәндек. Ай, рәхмәт. Шуннан соң инде Рәвис белән шулай итеп өйрәнгәч, безнең класста классташ Ринат та, Илфак та уйный торган иде. Шуннан соң элек шундый концерт кую дигән. Галиев Зөфәр абый да уйныйдыр бит әле. Шунда концерт куйганда һәрберебез берәр көнне шунда уйнап чыккан итальянканы. Лия апа инде мәрхүмә шулай концерт итеп, өйрәтеп. Мин дә уйнадым, Ринат та, Илфак та уйнады, Зөфәр дә шулай иттереп. Илфак, кайсы Илфак ул? Рахматуллин Илфак. Ә, ул да сезнең белән укыдымыни? Әйе, Хәят апаның битендә. Ул да яшь вакытында шулай уйный торган иде. Хәзер инде белмим. Тальянка булгандыр инде ул вакытта Әйе, ул вакытта тальянка иде. Шунда уйнап өйрәндегез инде. Әйе, шулай итеп, җайлап кына өйрәнеп. Менә күмәкләп бергә алай итеп, о, сорашып, гөжләтеп алай уйнаган юк инде. Һәр беребез үзе өйдә шулай итеп өйрәнеп. Яра, рәхмәт. Газап әйдә бер моңлы гына бер көй уйнап җибәрә алмыйсыңмы? Элекке бер сүз. Иске элекке яшь вакытта газап. без белмәгән бер-ике истә калырлык җырларны, көйләрне уйнап кара әле. Без белмәгәннәр. Мөгаен искеләр бардыр ул, бармы? Элек без яшь вакытта менә җырны җырлай торган идек. 60 елларны хәзер. Бу нинди җыр булды соң? Тепловоздыр инде бит. Тепловоз дигән җыр бу. Бу 60 елларны без яшьләр. Менә моны өйрәнергә кирәк. Икенче Бик матур. Ныклап белмим. Ярар, рәхмәт, монысын белгәнеңә дә искә төшерергә. Газап әйдә, менә гармунда да бер гармунчы дус белән аю белән бер ике уйнап җибәр әле. Кызык булсын, кызык булмас, матур булсын. Тырыштырып карыйк әле Аллаһым. Ай, Марат, Казан турында җыр булды бу. Казанның утлары әле бу. Казан кичләре. Казан кичләре дигән җыр. Бу да аю белән бергәләп. Әйе. Рәхмәт, әйбәт булды. Гармун. Тавышлары матур. Тегенең телләре ни бит калынрак, Әйе. бармакка басырга нирәк, будто синең шуңа өйрәнеп киткәнсең хәзер. Хәзер гармун, син аюга гына уйна, аю үзе дә гармун уйный ул. Шулай дисеңме? Хәзер без аны уйнатабыз. Аю дус та уйный ул. Паря, шулай дисеңме? Карны сөйләнә. Кушылып җырласаң да була. Башларын сәкәтеп. Барып кайта һәр көнне күңелләрем, Сине янга барып кайта һәр көнне күңелләрем. Менә сиңа күчтәнәс аюдан. Менә рәхмәт, молодец. Шәп җибәрә. Бу безнең авыл аюы. Яңа Бурлы ягыннан. Яңа Бурлыныкы, молодец. Озак гармун да шәп уйнасын, аю да җибәреп синеңә ярдәмче булып йөрсеннәр аллабыза. Газабый, Газабый, син Бурлы урта мәктәбен беттеңме? Әй, Бурлы урта мәктәбе. Әз генә үзеңнең неңне сөйләп җибәр әле. Ничек Стәрле шәһәрендә, ничек Бурлы мәктәбен беткәч, Стәрлегә килеп, училищеда укып, аппаратчиклыкка. Шуннан соң инде башта Уфада синтезпиртта эшләдек, армия. Ә шуннан китеп, армиядән кайткач, монда Стәрлегә килеп урнашып, химзаводта 70 елдан бирле химзаводта эшләдем. Шуннан пенсиягә чыктым. Ага. Шунда химзаводта эшләп, менә Стәрледә, анда әле квартиралар да бирәләр бит инде бит. Әйе, квартира алдык менә, Аллага шөкер. Яшәп матур квартираларда яшәп ятасыз. Аллага шөкер. Квартирабыз матур, тормышыбыз матур, Аллага шөкер. Молодец. Әйдә берәй җыр шуны уйнап җибәр әле. Шушы ниләрне, үзеңнең яшьлегеңне сагынып дигәндә искә төшереп. Элек яшь вакытларын теге туганнар белән бергә. Любой җыр монда теге хаталансаң да була, ни дисәң дә. Казы канаты каты каты була, Ине канаты каты була. Милеләрдә күп йөресәң, Үзе туганың ят була. Чит җирләрдә күп йөресәң, Үзе туганың ят була. Казылар оча, оча, казылар оча, казылардан башка. Көндә карап торам әле, шул казылардан калмаска. Шул карап торам әле, шул казлардан калмаска. Каз канаты каурый, каурый, хатлар язырга ярый. Каз канаты каурый, каурый, хатлар язырга ярый. Ашамагач та эчмәгәч, бу дөнья нигә ярый? Ашамагач та көлмәгәч, бу дөнья нигә ярый? Ай, рәхмәт, Аяз абый, матур җыр, элекке җыр, җыр уйнадың. Аяз абый, менә син химкомбинатларда дисең бит инде, монда эшләдем дисең, авыр эшләрдә, менә төнге анда сменалап та бит инде, нидә дә. Смена инде. Ни, авыр гына эшләр бит инде. Менә сиңа үз гомереңдә гармун ниндидер файдасы булдымы уйнауның или ничегрәк берәй нәмә әйтеп җибәр гармун турында. Тормышта бит үзең әйтмешли, төрле чагы була. Авыр вакытларын шулай. Гармунны алып әзрәк уйнап җибәрсәң, күңелеңне теге йомшартып җибәреп, искә дә төшереп, шуннан соң дәртләтеп тә, дәртне дә мендерә бит инде, күңелгә тынычлык та китерә. Гармун уйнап яшәсәң әйбәтрәк. Әмма гел генә гармун уйнап яшәмисең бит инде. Сирәк-мирәк уйнап алсаң, ул рәхәт булып китә. Җаныңа да тыныч була, тәнеңә дә сәламәтлекне бирә, Алла рәхмәт белән. Шулай тырышсаң була инде. Рәхмәт. Әйдә бер ки үзеңнең яраткан гына. Уйна әле. Яшь гомер бер узгач, Бетми юл яңадан. Тик минең яшьлек кире кайтыр кебек. Яшьлектә сөйгән яр, сагындым килеп ал. Сине көтәм һаман дип әйтер кебек. Яшьлектә сөйгән яр, сагындым килеп ал. Әйтер кебек. Ой, рәхмәт, Гаяз абый. Гаяз абый, Гаяз абый, синең бит инде дусларың, классташларың, бөтен шул күпләр бит инде алар, ни, туганнарың, ниләрең. Әйдә, берәй музыкаль күчтәнәч җибәр әле аларга, менә сине уйнатып. Сүзеңне әйт тә. Классташларыма, туганнарыма, мине белгәннәргә барысына да сәлам. Исән булсыннар, матур яшь булсыннар, исән белән яшәп, бер-берләрен сөендереп, матур тормышта һәм инде олыгаябыз. Тыныч картлыкта, бәхетле картлыкта, тәүфиклы балаларның бәхетләрен генә күреп яшәргә Алла Тәгалә насыйп итсен Алла. Синнән бер көй. Без Харисов Гаяз абыйларда кунакта, Тәртамакта, Урлавында туган Тәртамакта яшәй. Гармунчы дустыбызга, гармунчы дусты Харисов Гаяз абый. Рәхмәт сиңа, Гаяз абый, молодец, бишле сиңа. Үзеңә дә рәхмәт. Онытмагансың, главное, ничә яшь дип әйтәем, яшеңне әйтәем, 80 яшь була шикелле сиңа озакламай бит. 75. 75 яшьтә болай гармунда утыргач, бик молодец. Гармунчы дус каналы. Харисов Гаяз абыйларда кунакта без. Зур рәхмәт, Гаяз абый.